Балтик буйдарында үлді дейін. Рагервикта үлді Салауат. Алдайхында тарих. Бутайхын хин. Үләміне ондай азамат. Салауат Юлаев 1754 жылдың 16 июнінде қазіргі Салауат районы Тәкей ауылында туып өскен. 16 июн ол уртаса алынған дата, сөнки элек безнең башкортлар ай календаре белән яшәгән һәм ул күсәгилешле булган. Һәм шулай да документтарга нигезләнеп, төрле халык йырдарына нигезләнеп, Салаваттың яй айдарында туганлыгын безнең галимнарыбыз билдәләп, ошо көндә 16 июнь көнен уның туган көне иттереп алдылар. Тәкей авылы хәзер җир йөзендә юк. 1773-75 елгы ихтилалдан соң Екатерина II приказы менән авылды яндыралар. Ер менән тигезләйләр. Ләкин уның урыны билдәле, Крапачева менән Әлке авылдары арасында был авылдың әле каберләре лә хатта хакланган. Салават Юлаевтың икенче хатыны Гөлнәзирәнең дә кабере бар. Шуга был авылды Салават Юлаевтың туган авылын халык күңеленнән бер ниндәй дә батшалар да беркем дә юеп ташлай алмай, уның урынын берәү дә бер вакытта да онытмаячак. Салават Юлаев Юлай Адналиндың 3-нче хатыны Аднабикәнән туган беренче улы. Юлайдың гаиләһе ишле була, үз хатындан уның 2 улы Ракай белән Сөләйман дигән улларының исемләре билдәле, кызлары ла ишле генә булгандыр. Салаваттың да кустыһы, һеңләре барлыгы билдәле булган. Салават бәләкәйдән шундай зирәк, акыллы, хисле бала була, әсәһеле, шигырьләр сыгара, йырдар сыгарып йырлар була. Һәм Салават инде үскәч тә 14 яшендә инде ул халык арасында шагыйрь буларак таныла. Юлай Адналин старшина була. Старшина иттереп ул үзенең урынына күсәгилешле вазифа була, үзенең урынына Салаватты әзерләй һәм кайда гына йөрмәһен Салаватты ул урыслар белән һөйләшүләр алып барамы. Һәр вакыт Салаватты артыннан ияртеп йөрү булган һәм Салават бәләкәйдән русса телмәрде ишетеп, бәләкәйдән һөйләшергә өйрәнеп, хупалап үсә һәм атаһы уга бәләкәйдән ышаныс менән карый. Салават 14 яшендә Батыр исеме ала. Батыр исемен безнең башкортлар һәр кемгә былай гына тагып куймагандар, уны яуларга кирәк булган. Был исемде ул Һаван туйдарда бил бирмәс көрәшче буларак, ук атыштарда беренче егет буларак һәм ат сабыштарында ниндәй генә бәйге булмаһын, Салават һәр вакыт беренче була. Һәм әлбиттә 14 яшендә легендалардан белүебезчә ул аю менән алышып, аюды еңеп, авылдашлары алдына аю тирәһен, зур аю тирәһен алып кайтып ала. Һәм уга шагыйрь буларак та аксакалдар 14 кенә яшьлеккә Батыр дип өндәшеп, уга баш ир ихтирам итер булгандар. 1773-75 елгы ихтилал башланган вакытта Салаватка 19 гына яшь була. Һәм без белүебезчә, бу ихтилалдың төп идея идея үзәге Киндә Арсланов була. Уга ул вакытта 65 яшьтәр тирәһе була. Ул инде русча әйтсәк мудрец, шундай башкорттың аксакалы, нык акыллы кеше була һәм уның тирәһенә батша хөкүмәтенә каршы булган яшелә, карсылы старшиналары ла туплана. Һәм әлбиттә Юлай Адналин үзенең улын шул Киндә Арсланов һәм Җибәйлән Пугачев ягына яклы иттереп җибәрә. Һәм ул да шунда барып кушыла һәм Киндә Арсланов ошо яшь кенә 19 яшьлек егеттә зур потенциал күрә, уны гаскәр башлыгы иттереп куя. Һәм ул яңлышмай, Салават ниндәй генә яударда катнашмаһын, русларның яхшы коралланган,
күп ханлы генералдар, полковниктар жетекчилик иткен гаскерлерine каршы тора ала. Өзінің әз ханлы қайда 2000, қайда 3000, қайда 600 кіші менен қаршы тұрып, әр вақыт көп вақыт еңеудерге үлгеше. Хатта Екатерина II ең тәжірибелі, шындай ақыллы генералы Михельсон Салауаттың шындай еңеудеріне аптырап, Екатерина II-ге рапорт берген вақытта немек айтайынды. Бұл егіттәті шындай табиғат тарафынан берілген полководец хадаттары барды. Ол шындай ұстастыратық. Хатта өзінің дұшманы менен хуклана Михельсон. 1774 жылда Емельян Пугачев Башқұртстанды ташлап Қазанға жол ала. Башқұртстанда түп етәксі иттіріп, Салауат Юлаевты қалдыра Кинди Арысланов, сөңкі Кинди Арысланов өйделі Пугачевтың тоғыры юлдашы боларақ, оның менен бірге кетер. Бұна шындайынды восстанияның ұдаққа худылығына ені көйіп, Екатерина II бұл восстанияны тедірек тұқтату мақсатында бек көп көз ташлай, ихтилалды тұқтату үшін әлі көпме генерал, полковниктар қамап алылар. Хәм 1774 жылдың көдінде Салауат Юлаев ғаскердері еңілуге дусар болалар. Салауат Юлаев өдебекні қуаты яраларына һәм Мендеш урманында ол дұшмандары қолына әлеге. Һәм Өфі түрмәһендә бикләнә. Шу Өфі түрмәһендә ултырған вақытында ол өзінің ғаиләһенең, қатындарының, малайдарының, улдарының, қыздарының урыс помещиктарына құллыққа, крепостнойлыққа таратып ятқандарын ишетеп қалып, шындай хат яза. Һәм бұл хатты оқығандан, бұл хат менің бар, ләкин оқып тұрмайым. Онда шул хатта бойынса Салауаттың нетеклім юридик яқтан грамоталы екенлігін көріп болар. Һәм иптәштәре оның иптәштеріне мүрәҗәгать итә, ярдәм итегез, коткарыгыз гаиләмде дип. Һәм bir вакыт Җиһад Солтановтың ошо Салауат Юлаевтың Гөлбәзир исемле өченче катынын уның иптәштәре ике баласы менән коткаралар, алып bir районга алып барып яшерәләр дип язып сыккан инде. Һәм ошо Гөлбәзирдә нәйдә Шаймуратов генералды ошо Гөлбәзирдән туган Салауат Юлаев тукымы дип язган инде Җиһад Солтанов. Һәм минем дә ошо хүзләргә ышангым килә, чөнки Шаймуратов генерал үҙе мин Салауат тукымынан дип кабатлар булган. Bir yıl boyuna tekşirүү иштери, bir yılga yakın tekşirүү иштери бара. Tekşirүү иштери барган вакытта Салауатты һәм уның атаһын яу урындары үткән урындарда бик каты язылайдар, камсы менән хуктыралар. Атаһына %75, улына %50 камсы хуктырыла. Камсылар ябай гына булмай, уның осы алюмин менән алюмин беркетелгән була һәм ана күз алдына килтерергә мөмкин. Ул алюмин нисек иттереп, тәнгә тәрән иттереп үтеп инә. Һәм инде уңалды тиһәң икенче урында язалайдар. Һәм Салауаттың маңлайына, ике як сикәһенә ЗБ злодей, бунтовщик, изменник дигән тамгалар баталар, колактарын, танауларын кыркалар. Һәм тамганы уңалгандан һуң карайдар да һәйбәт сыкмаган тип, тагыла бер тапкыр шулык тамгаларды кабатлап басалар. Бунан инде куркыныс авыр язаларга дусар итәләр безнең батырыбызды. Һәм тикшерүдәр үткәндән һуң 1775 елның 2 октябрендә Салауатты һәм уның атаһы Юлай Азналинды алып Эстонияга Рагервик крепостенә мәңгелек хөргөнгә җибәрәләр. Рагервик элек Балтик буен Рагервик дип йөрткәннәр. Рагервик арыш утравы култыгы дигәндә атала. Ул шведтар кулында булган 1714 елда
рус гаскәрләре утраудан шведтарды куып сыгаралар. Һәм Петр I ошо Рагервикта порт төзү турасында указга кул куя һәм 1718 елда порттың беренче таштарын тантаналы рәвештә диңгезгә үз кулдары белән ташлай. Һәм ошо Рагервик крепостен каторга урыны иттереп билдәләйләр. Һәм каторжандар менә шулай порт эше төзү белән шөгыльләнәләр. Һәм порттың начальнигы майор Дитмарт була. Ул бик каты бәгырьле, бик насар кеше була. Каторжандарды үзенең ишек алдында, өй алдында ла эшләрендә эшләтә, сускаларын карата, малтыларын баксаһын. Һәм 1797 елда медицина комиссиясы оештырыла. Ошо медицина комиссиясы буенча Юлай Адналинга ул вакытта 75 яшь була, ул авырый, аяктары хызлай, аяктарында шештәр дип язылган була. Салаватты хау сәламәт дейләр. Ошо ук елда Юлай Адналин вафат булып кала, 3 елдан хау сәламәт булган Салаватта не эшләптер капыл вафат була. Һәм бына ошо вакыйга икеләнүләргә килтерә, чөнки хау сәламәт булган кеше ничек инде ул капыл гына үлеп куйган. Буның сәбәпләре лә бар. Екатерина II үлгәндән соң уның улы Павел I Рагервик крепостен каторга урыны итүдән баш тарта, был утопик идеянан баш тарта порт төзү эшеннән һәм каторга урыны иттереп Сибирде билдәләйләр. Һәм комиссия төзеп каторжандарды, ошо тире булган әле Рагервиктагы каторжандарды ничек иттереп күчерү турасында һөйләшәләр. Һәм әгәр Салаватты Башкортстан буйлап алып китһәң Сибиргә, бөтә халык уны күрергә теләсәк, янынан яу кубасак дип төрле уйлайдар да, үлгәнсе шунда яшәһендәр дип уларны калдыралар шунда. Каторга урынын Сибир билдәләйләр. Һәм бына шундай уйларга килтерә инде. Ошо вакыйгалар Салаваттан шулай еңел генә котылгандардыр дип. Сибиргә күчермәт өчен, бик озак иттереп бунда тотмат өчен яшь хау сәламәт кешене шундай уйларга килтерә. Хәзер касандыр Рагервик крепосте бәләкәй генә авыл булса, хәзер инде ул матур калага әйләнгән. Ул кала Палдиски дип атала. Палдиски халкы, Эстония халкы Салаватты үз герое һәмак ярата. Уның турасында якты хатирәләр хаклай. Каторжандарга багышланган музей да бар. Унда уларның әйберләре, Салаваттың шигырьләре хакланган була. Һәм 1997 елда Башкортстандың халык скульпторы Тамара Нечаева Салаваттың бюстын һәйкәлен төзеп, бер төркем делегация, был инде икенче була, һәйкәл була, чөнки 1989 елда эшләнгәнен балалар вакытында кыйратлып югала. Шунда делегация барган вакытта анда һәйкәл куялар һәм Салаваттың шигырьләрен алып кайталар. Бер йөрдә басылмаган шигырьләрен алып кайталар. Шулай итеп Палдиски каласында Салават Юлаевка һәйкәл дә тора. Һәйкәлдең Салават Юлаевтың йөзе портреты хакланмаган. Чөнки ислам динен кешенең йөзен эшләүдә тыйган, шуга безнең рәссамнарыбыз уның йөзен төрлесә эшләйләр. Әбүна Тамара Нечаева уның йөзен Арслан Мөбәрәковтан алып эшләй. Чөнки 1940 елда Степан Злобинның Салават Юлаев романы буенча рус режиссеры Яков Протазанов Салават Юлаев дигән кинофильм төшерә һәм унда төп рольдән Арслан Мөбәрәков башкара. Һәм безнең башкорт халкы Арслан Мөбәрәковтың үзен Салават дип кабул итә, хәтта урамда уны ысраталар, Салават дип шундый баш игер булалар. 19-нчы буаттың 2нче яртыһына тиклем Салават Юлаев турасында дөреслекте һөйләү тыела. Хәтта Салават Юлай дигән исемнәрне балаларга кушуда тыела.
алардың исемен мәңгелеккә халык күңеленнән юып ташларга уйлыйлар. Ләкин курку белмәс. Александр Сергеевич Пушкин 1730 елда Оренбург губернасына килә. Ошо ихтилал эзләрен тикшерергә һәм тарихи эш язарга теләй ул. Һәм уга уның юлында юлдашсы иттереп, уны сопровождать итеп йөрүче кеше иттереп Владимир Дальды, галим, краевед Владимир Дальды куялар. Һәм Александр Сергеевич Пушкин әле ошо ихтилалда катнашкан тире шаһиттәр менән, Салават күзләре менән күргән кешеләр менән очрашып, Салават турасында бик күп мәгълүматлар йыя. Кызганыска каршы цензура бик күп битләрен, уның язган эшенең бик күп битләрен үткәрмәй, бер 10 бит кенә уның История Пугачева дигән китабына кирип кала. Һәм 19-нчы буаттың 2нче яртыһынан инде Салават турасында дөреслекте язарга рөхсәт бирелгәс, рус галимдәре Нефёдов, Игнатьев, Лосиевскийлар уның бала сагыннан алып бөтә нинди вакыйгалар булган Салават районына тире шаһиттәр менән очрашырга барып, Салават турасында бик күп мәгълүматлар безгә язып калдыргандар. Бына шулай Салават Юлаев үзе үлһә лә, уның исеме мәңгелек. Ул безнең күңелләребездә яшәй. Ул безнең рухыбыз, рухи маягыбыз. Һәм уның исеме әле киләсәк буаттарга, мәңгелеккә язып куелган. Уның исеме халык күңеленнән бер вакытта ла юелмаячак. Чөнки ул үзенең гомерен халык мәнфәгате, халыктың матур тормышы, туган халкы өчен фида кылган.